Зур сәлам безнең яраткан телевизор караучы дусларыбыз. Без Рафина Ганюлина һәм Разил Камалов сезне зәңгәр экраннардан кайнар сәламлыйбыз. Ниһаять кыш килеп җитте. Шаңгы, шана, тимер-аяк сезоны старт алды. Сез яраткан җырчыларның яраткан кыш спорт төрләре нинди икән соң? Бу чыгарылышта ачыкларбыз. Шулай итеп, топ-клип тапшыру Башлана. Бу атнада Рафис Калимуллин белән саубуллашабыз икән бит. Рафис, сиңа бары тик иҗади уңышлар гына телибез. Алга, бары тик алга. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu jirde birilgen gömeriler. Yazılarda, şeylerde, küzlerde, mengilik tugiller. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Dakıklı, bulurga bu jirden, bir kaşanda sını tügel. Yanımışı, Ütkenle kolganlar, yaşikle yaşnikle biz bugün. Yazılarda, şeylerde, küzlerde, bəxtli bulurgasın tügün. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bəxtli bulurga bu şehirden, bir kaşandasın tügün. Yanımışı, Berkile sanargan yazlarda, şeylerde şeşeke kümele. Yaratıp yaşasan bu şehirde, ömürler vakit getirene. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Dakıklı, bulurga bu şehirden, bir kaşandasın tügel. Yanımışı, Тәк, Разилим, яңа клип вакыты килеп җиткән, кем икән анда? Соң әйдә карыйбыз, игътибар экраннарга.
Hatırlıysan yaratam deyip aytkanni hatırlıysan hasretga yarattırgan yazmışlarım muhabbatırga Jelajayna Jelajayna Yazmışqa uğrildi Qarashın nazıma tırındı Hatırlıysanmı Hatırlıysanmı Qavuşturgan ixlas suyuni Hatırlıysanmı Hasretga Лия Шамсина һәм Артур Маузер топ клип хит парадында. Бірсі темір аяқ ярата, бірсі сноубордта шоу ұстасы. Бірсі саксофонда үздіріп ойнай, ә бірсі көз яуын алырлық шибә. Мұндай жимлелерні бик ұзақ түзіп бола, ләкин вақытыбыз шеклі. Шуңа күрә җырлы гаиләнең клибын сезгә тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Көктемге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең қолыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Hiç de boysunarga теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе.
Сөйсіз olmaysan, yaşay olmaysan. Yürek ütmedi. Eye, eye, eye. Merhaba cinde. Eye, eye, eye. Üstten yazılgan eser Oqilla xudo bilir Таушалган кагаз битлер Нәфсине тасвир итәр. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймакчыга, әйе. Мәхәббәт тик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Әйе, әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Оммаш төркеме һәм Илгиз Шайхразиев вакыты килеп җитте. Төркем солисты Динус Ягафаров сноубордны бик нык ярата икән. Ә менә Илгизнең җавабы булайрак яңгырый. Минем яраткан һәм мәҗбүри кышкы спорт төре ул ике улымны чана белән тартып йөрү. Сәламәт буласыгыз килсә, балалар ясагыз дип шаяртып куйды җырчы. Синең белән һич шиксез килешәм, Илгиз, һич шиксез. Sirli ko'zlarida o'shaq yonar. Aning ishga bilin jingil kulma qo'shib olar. Shahar o'ramandan otlab borar. Qoyirib mo'yinlarim iratlar qarab qolar. Balki ko'nglinda suyarga ing qaynar tilak. Sening to'randa ko'brak bilirga kerak. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan. Yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan. Yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Артынан қалышмай атлап барам. Аның тыйнаклыгыннан мин үзем сүзсез калам. Карашыннан көчен тоям. Татар иллек күгендә йолдыз булып ян. Бәлки күңелендә сөяргә иң кайнар теләк. Синең турында күбрәк белергә кирәк. Кем кызы буласың,
Дуслар, дускайлар, сіз TMTV каналында эфирда топ клип хит парады. Илнар Сайфиевка тапшырабыз сүзне. Илнар шулай ук шаңгыда шуырга яратучылар исемлегендә икән бит. Қаралы, біздің барлық жырчыларны жиып шаңғы турниры узырга кирәк әле. Кызык булыр иде ул. Топ клиптан да кызыграк булмас инде моторым. Юк инде әлбәттә. Монда бит тамашачылар яраткан җырлар, клиплар. Менә мисал өчен Илнар Сайфиевның клипы. Әйдәгез карап китик әле. Bir күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Синнән башка беркем кирәк түгел, сине генә мин бит яратам. Бәхетемне таптым дияр идем, син дә мине әгәр яратсаң. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне. Алмасхан Зөлфира Мирзаяновларның яраткан кышкы спорт түрен беләсеңме нинди? Урамда җәяүләп йөрү. Әнәсе, рәхәт бит. Кышкы саф һава, яраткан кешең белән урамда рәхәтләнеп, ашыкмыйча гына йөрисең. Романтика. Әйдә урамга без дә чыгып кирәкмәсең? Алайса бүген кайтканда рәхәтләнеп җәяү кайтырбыз бәлки.
шаяртам инде әтисе. Йөреп керербез, әлегә Мирзаяновларның клипларын карыйк әле. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Алмаз бигрәк романтик инде. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлык теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәбет ала. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Бәхет үзе кыша бүген иңемнән, матур сүзләр ишетәм диңемнән. Син гомергә булсаң иде янымда, урын түрдән булыр бәгым җанымда. Җанымда, яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Улдыр хәлең ничек диеп сораучы, төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Ул гына, яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Ярты сүздән күңелемне аңлый ул, Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. әйтерсең лә без кавышкан күптәннән. Без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Көткәннән. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. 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 Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Аның яраткан кыш спорт төре ул чаңгыда шул. Кем турында сөйлисең, Матур? Алия Мубаракова турында инде. Әлбәттә чаңгыны ярата ул. Бигрәк тә туган як табигатендә шул икеләтә рәхәт. Әйе, туган ягы Кукмарада ул чаңгыда да шуа, клиплар да төшерә һәм үз районын бөтен илгә дә таныта. Афәрин Алия, син бик дөрес юлда. Иҗатың һәр вакыт гөрләп барсын.
Аңладым шиткә киткәч, сагынудан саргаюдан, күңелләрем өзелгәч. Кузмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Һәр авылы, һәр ташы, шишмәләре, елгалары, киң кырлары, таулары. Кузмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Бик яратам, куанам һәм шатланам, синең уңышларың белән көндә мин горурланам. Кузмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Кукмара, әйдә алга, кукмара, алга, алга бара. Кукмара, әйдә алга, кукмара, алга, алга бара. Кукмара. Кукмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Җырлы гаилә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар бик күпләр кебек үк чаңгыда шуны кулай күрәләр икән. Әле шуңа өстәп балалары да ярата икән ул спорт төрен. Авылга кайтып, рәхәтләнеп шуабыз дип җавап бирделәр алар. Фикерегез өчен зур рәхмәт сезгә, Хәйретдиновлар. Ә хәзергә клибыгызны карар вакыт җитте. Бергәләп күзәтик әле. Игътибар экраннарга. Тибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк, тиксин дия. Тибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк. Бөреләндә җылы язлар җиткәндә, Алмаларын эзләр өчен көзне кирәк көтәргә. тиксин дия. Тибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк, тиксин дия. Тибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк. Матүрелләр үссә ямлы җәйләренә, Чәчәкләре атсын өчен сулар кирәк сөйбәргә. тиксин дия. Тибә йөрәк, яшәр
Кызлар иртән сайрый кунып талга тирәккә. Кыш көннәрен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Биксин, биксин йөрәк, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирәк. Биксин, биксин йөрәк, биксин, биксин йөрәк, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирәк. Биксин, биксин йөрәк. Күпләрегезнең яраткан композиторы, автор башкаручы дәвам итә хит парадыбызны. О, Айдар абый Темирбаевны каршы алыгыз. Сүз уңаеннан Айдар абый кышкы спорт төрләреннән хоккей уенын бик ярата икән. Фикерегезне ишеттек, клибыгызны да куеп җибәрер вакыт җитте. Карыйбыз. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Онуттырылык түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Җырчы, композитор, шәп кеше. Беләсеңме кем турында сөйлим, Рәзил? Аңладым буга инде, Рәдиф Зариповмы?
Нәк үзе, ул чаңгыда шуны бик ярата икән, ләкин ахыргы елларда бер дә шуган юк ди. Менә, бу елның кышы килеп җитте, шуңа күрә Рәдиф чаңгылар сине көтә. Ә тамашачылар синең клибыңны көтә. Анысын хәзер үк куя торабыз. Игътибар экраннарга. Tağdan тұрып шықтым орманларға, туқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Балқый, иң матур мәлі дүнияның яме. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, яқты мезгілләріне әлі узмадық. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xıday kulanda. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі yaşap tuymadık. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі yaşap tuymadık. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, yaktı mizgilini әлі uzmadık. Biz bit әлі yaşap tuymadık. Монысының яраткан кыш спорт түрі қарда яту. Нәрсә сөйлисең син, Рәфинә? Минем түгел инде, Зәринә Хасан шуны шулай ди. Тагын нәрсә ди? Дөресен әйткәндә, кыш көне авылда бала чактагы кебек чана шуырга яратам. Аннан соң рәхәтләнеп карда аунарга дип елмаеп өстәп тә куйды ул. Балачакка кайтасы килә башлады инде. Балачакка белмим, менә җәйгә кайтып килә алабыз. Зәринәнең клибын бергәләп карап китик әле. Şağım
төгіліп қалашағым. Hey, юлларында төгіліп қалашағым. Hey, юлларында төгіліп қалашағым. Балашағым, ғұмыр бойы сата барашағым, қартлығымда еші қағашағым, ләйсін болып жанға тамашағым. Ләйсін болып жанға тамашағым. Ләйсін болып жанға тамашағым. Жүгіріп-лә йөри балашағым, күннәрімнің ағы қарасында, біздің жанлар ғұмыр бойы юлда, шәһәр білән ауыл арасында. Шәһәр белән ауыл арасында. Шәһәр белән ауыл арасында. Йөгереп-лә йөри балашағым. Тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV Татар сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Шулай ук анда катнашучыларыбызга үзегезнең тавышларыгызны калдыра аласыз. Кыскасы, рәхим итегез, бергә булыйк. Мен яраттым, хыялларым күпер үрді, тормыш күпер. Әйтерсіңлә назға түрді, татлы сүзләр. Җилләр булып иркәләде, суга салды. Сагыш дигән җилкәннәрне мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән жүргән таман, ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, яратасым килеп тора. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Ышанмаган иде җаным, сөю утра. Уртасында басып калдым, урадылар. Як-ягымны шәшкәгеләр куенымда. Тибрәттеләр кайнар төннәр. Мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән булып жүргән таман. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, яратасым килеп тора.
Meni yarattı. Yaratılan edi şınlap. Dağız jara kulağımda tırdı şınlap. Men yarattım, yarataman haman. Süyüden sen, bulup jirgen tamam. Işanmasan, yüreğimden sıra. Men yarattım, yaratasım kelip dura. Işanmasan, yüreğimden sıra. Ринас Шихапов яшьрәк чакта хоккей, тимер аяк ташуыны бик ярата идем ди. Шулай ук бүгенге көнгә хәтле сакланып килгән мәхәббәт чаңгыда шул. Әйе, иң яраткан спорт төрем дип тә өстәп куйды бит ул. Шатланырга кирәк алайса, Ринас әфәнде. Кыз җитте, чаңгыларны әзерләргә кирәк. Ә без әлегә сезнең биетә торган клибыгызны карый торабыз. Bir qarasam oylatam, bir qarasam oynatam, bir qarasam yılmaytam, bir qarasam jırlatam. Bir qarasam biyitem, bir qarasam küldürtem, basqan жерден uddirlatam, idenlerni silketem. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Sen özünde göresin, hislerimde sizesin, köngülümde köteresin, yeneşemde birsin. Sihirledi qarashın, nek üzüne qarattın, saylagan par qanatım, seni gine yarattım. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Қарасағыз миңа, кеш бересіз жаныма, қошылығыз жырларға, көмегіз алқышларға. Әйде қалышма, қошыл әйде жырларға, шәп кәйіп дұс туғанға, бірге болғанда. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Sinde minde ulda, eyde birge biyimiz.
Ә син беләсеңме, Рафина, Башкортстанда тауларда чаңгыдашуы ул үзе бер аерым сәнгать. Бер шуып карарбыз әле, Рәзил. Ә син беләсеңме, әлеге аерым сәнгатьне кем ярата? Лилия Ишемярова. Мин дә яратам ул сәнгатьне вообще-то. Яратасыңдыр, ләкин бит сүз Лилия ханым турында. Шуңа күрә вакытны озакка сузмыйча гына аның клибын кушып җибәрик әле. Синең өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне бер үк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне бер үк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Синең белән уйда, синең белән юлда, синле минем дөньям әле дә. Вәгъдә иман әни нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Сине өзлеп сагынып янган йөрәгемне суытмамын әни мәңгегә. Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмәйдән кей юк инде. Сагынырга калды гомерем буйларына, әнкәй сине, әнкәемне өйнә. Хит парадыбызны Азат Фазлыев дәвам итә. Барлык кышкы спорт төрләрендә бик нык ярата икән Азат. Кай вакыт чаңгы, кайчандыр тимер аяк, балалар белән чаңгыдашуыны якын күрәбез диде ул безгә. Менә шундый сәламәт яшәү рәвеше алып барган Азат Фазлыев хит парадның алдагы баскычында урнашты. Котлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Ничек матур
Янап, уйнап күлгән бәхетле чаклар Мизгелләрне бәхет иткән кайнар кочаклар Үзең ничек онытасың ялыкын хисләрне Сине миңа якын айткан айлы кичләрне Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Мине калдырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма Ялгызымны утларда яндырма Ә без узакламый бик тиздән җиңүчене дә билгеләрбез. Ә хәзергә катнашучыларны искә төшереп алабыз. Хәсрәткә яраттырган язмышларны мәхәббәт үргән Җылы җәйне хәтерлисеңме Кай вакыт шулай була, әйе Уеннан уймакчыга, әйе Мәхәббәт бик вакытка, әйе Һич тә буйсынырга теләми бердә Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, тотар кызың Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың Йөрәгем сөюгә тансык, hey, тотар кызың Кабул итеп минем сөюемне Мин сузамын сиңа кулымны Синең белән бергә җитәкләшеп Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Кузмара урамнары Тавына менә
бәйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Sanama şikayet ömür minutların biz bit ele yaşap duymadık. Sanama şikayet ömür minutların biz bit ele yaşap duymadık. Күңелемә уйлап алачагым. Күңелемә уйлап алачагым. Мин яратам, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән, булып җиргә таман. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яратам, яратасым килеп тора. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu, eyde birge biyimiz. Seni tuğan etken, kayıtımı kütken. Tuğanların barın, unutma. Seni tuğan etken, kayıtımı kütken. Tuğanların barın, unutma. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Лилияна Газизова фигуралы шоуга үлеп гашык икән. Әйе, бигрәк тә татар спортчыларын күзәтеп бара, горурлана. Ә без синең белән горурланабыз, Лилияна. Иҗатың шәшәк атсын. Нәкъ шулай, әлеге җылы теләкләребез белән сүзне үзеңә тапшырабыз. Язмышыма каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, еллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Сәвемә бирәр дәрман, яратуда минем көчем, яратуда минем дәвам.
Безнең артистлар бигрәк сәламәт яшәү рәвеше алып баралар икән. Соң, әлбәттә, шулай булырга тиеш тә. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр бит. Авырмыйча исән-сау булып яшәгез. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Ул Рафина Ганиуллина. Ә ул Разил Камалов. Пока!